Исәнмесез, чирмесәнләр. Мин сезгә бер гади булмаган баклажаннан ясалган рецепт тәкъдим итәргә уйладым. Ул рецепт баклажан, жарить ителгән баклажан приправыда, соусларда. Безгә кирәк баклажан, сарымсак, татлы борыч, исле борыч, лавровый лист, ачы борыч, туз кирәк, уксус кирәк, икенбәгеш май кирәк. Баклажанны пешерергә тозлы суда, аны йомшак хәленә тотып карыйсың, йомшак хәленә yeткенчә пешерәсең дә, и аннары аннан алып, урталай бүлеп, преска куясың. Баклажан тотып карыйсың, менә шулай баклажан йомшак булса, баклажаннарны тозлы судан алабыз. Урталай ярабыз. Баклажаннарын кискән ягы белән аска каратып, преска куябыз. Преска куябыз. Менә буларның өстенә преска куйгач, икенче токтан каплап куябыз өстенә. Әзрәк баскалыйбыз. Басканнан соң аларның өстенә авыр нәрсә булса да, анда күләменә карап преска куясың. Менә бу преста 5 сәгать торырга тиеш. Менә хәзер бу престагы баклажаннарны алабыз. Май салып кыздырабыз. Баклажаннарны күләменә карап бүләбез. Кичерәк кисәкләргә. Мин 6-га бүләм. Менә шулай. Киселгән ягы белән табага куябыз. Кызарынча кыздырырга кирәк. Обязательно даже 2 ягында кыздырырга кирәк. Нәзрәк кызартырга, кызаргач, әзрәк кызаргач тәмлерәк була баклажан. Чтобы бөтенләй аксыл булмасын. Нинди табынга да затлы ризык. Бөтен сияратып башлыйлар. Менә баклажанның икенче ягы, баклажанның төсе аксылланып китә. Менә шуннан беләсең инде аның жарить ителгәнен. Бу баклажан хәзер суынырга тиеш. Бу пока суына без ясыйбыз соусын. Борычны, душистыны, и аннарсын лавровый лист салабыз. Лавровый листны салабыз. Ачы борычны салабыз, күпме күләмдә кирәк. Ачы борычны салабыз и аннан соң татлы борычны салабыз. Борычлар тирил төстә булса матур була, потому что күренеп тора бит. И аннары сарымсак салабыз. Сарымсак салабыз. Менә булар барысы да мисыр тигәнчә. Суска салабыз, көнбәгеш майы. Салабыз уксус. И аш тузы. Аш тузы салабыз. Бу соусны әйбәтләп бутыйбыз. Тоз өресенге. Соусыбыз әзер. Шулай итеп хәзер приправаны, иң беренче приправа салам. Приправа салам менә монда банкага. И аннан соң баклажаннарны тутырам. Bir rəd baklajan, tağım bir kaşık soğuz. Mənə şulay, tağım bir rəd baklajan. Bu baklajanı hazır sterilizasiyaya koyabız. Keşkine bankalarına 10 minut җитә sterilizasiyaya. Koynap kirgəndən soң. Bu banka hazır әзер. Məni alıp hazır yoğup koyabız. Kapkaçın yoğup. Bunu getirip yoğup, erendirip koyabız. Poka suğunmay, adiyal bile katlap koyabız, poka suğunmay açmayız. Mənə bu baklajanlar bizning indi əzir. İsənlik, sağlık bilen Xudayım aşar qoyasın. Üzümüzgə rizq qoyasın. İsənlik, sağlık bulsun, dünyalar tanış bulsun. Barımız da isen sağ bulayıq. Rizqlarımız mol bulsun. Kilesi günlər biz yaqdı bulsun.